Бүгінгі актуаль әңгәмә сәхифәсе ғаиләдә күчемсез милек белән эш итү үзенчәлекләренә багышлана. Хезмәттәшем Ания Гыйбадуллина сорауларына Росреестрның күчемсез милекне дәүләт теркәү бүлеге җитәкчесе Энҗе Хөсәенова җавап бирә. Энҗе Мәсхүтовна, исәнмесез? Исәнмесез, Ания, хөрмәтле тамашачылар. Энҗе Мәсхүтовна, быел ғаилә йылы булгачтан, әйдәгез ғаиләдәге милек турында сөйләшеп китик әле. Нинди пунктларны, нинди үзенчәлекләрне белеп эш итәргә кирәк? Күчемсез милек белән эш иткәндә, беренче чиратта Россия Федерациясенең Гаилә кодексында каралган таләпләрне исәпкә алырга кирәк. Аңлашыла, уртак милек дип нәрсәне атарга мөмкин? Ирнең һәм хатынның хезмәт хакы, эшкарлык эшчәнлеге һәм интеллектуаль эшчәнлекләре, аларның пенсиялары, Алган хезмәт хакында, пенсияңда ул уртак милек дип санала, дип дөрес. Шулай гомуми депозитлар һәм акциялар, кыйммәтле кагазьләр шулай ук бәлки менә акча керткән, кем керткән, кайсы ирме, хатынмы керткән, аларга карамый, ул бары тик уртак милек дип саналачак. Шул исәптән ремонт ясау нәтиҗәсендә милекнең кыйммәте күтәрелсә дә, димәк, шулай ук уртак милеге дип санала ир белән хатын арасында. Хокук дигәннән ипотека, кредитта аларның уртак булып санала бит инде, әйеме? Әлбәттә, уртак милеге дип санала, чөнки ул ипотеканы алар гаилә корганнан соң түлиләр. Гаилә корганнан соң иргә яки хатынга бүләк бирелсә, мирас калдырылса, ул чиракта тормыш иптәшенә күчемсез милек мирас итеп яисә бүләк итеп бирелсә, андый милек уртак милеккә керми. Димәк, ул иренең яки хатынның рөхсәтеннән башка да аны сата ала, бүләк итә ала, ничек теле шулай куллана ала дигән сүз. Шулай. Уртак милекне тормыш гаиләдә сатканда, яисә бүтән операциялар үткәргәндә тормыш иптәшенең ризалыгын алырга кирәк. Ул ризалык нотариус аша эшләнә. Әгәр дә ул ризалык булмаса, Росреестр күчемсез милекне берләшкән дәүләт реестрына бу язуны теркәп куячак. Мондый хәл сатып алучы кешегә куркыныч сигнал, чөнки бу операция суд тарафыннан яраксыз дип игълан ителергә мөмкин. Ярар яклар килештеләр ди. Нотариаль рөхсәтне алу өчен нишләргә кирәк? Нотариаль рөхсәтне алыр өчен ир белән хатынга нотариуска барырга кирәк, үзләре белән паспорт һәм никах язылышын алып барырга кирәк. Язылышы турында, таныклык турында сүз бара инде, әйеме? Ир яки хатын бер-берсенә бүләк итә алалармы милекне? Әлбәттә, бүләк итә алалар, әгәр дә ул милек аларга мирас итеп яисә бүләк итеп бирелгән булса, әгәр дә ул милек ир белән хатынның арасында гаилә корганчы бирелгән булса, милек үзләштерелгән милек булса, алар үз-үзләренә бүләк итә ала. Энҗе Мәсхүтовна, сезгә җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт, чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булыгыз.